Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Ләйсән Галиева, исәнмесез. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре һөнәри бәйрәмнәрен каршыларга җыена. Азнакай музее кунаклар кабул итте. Әлмәт театры 78-нче иҗат сезонын ачты. Алдагы якшәмбе авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәме. Механизаторлар һәм комбайнчылар, сыер саучылар һәм терлекләр, инженерлар һәм агрономнар язмышларын авыл хуҗалыгы белән бәйләгән һәм башка фидакарьләр көнгә ялгап, тамагыбыз туклыгы, истәлләребезнең муллыгы өчен җавап бирә. Өстәвенә бу әле урак эшләренең тәмамлануы белән туры килде. Теманың дәвамы Рәдифә Нугманова материалында. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре өчен узган ел үзенчәлекле булды, әмма аграрийлар хәлдән чыгып, барлык сынауларны лаеклы үттеләр. Салкын яңгырлы яз булуга карамастан 2022 ел уңышы өчен 40 мең гектардан артык бөртекле һәм 30 мең гектардан артык техник культуралар чәчелде. Аларга вакытында ашламалар кертелеп, вакытында эшкәртелде. Нәтиҗәдә уртача уңыш гектарыннан 31 центнер тәшкил итте. На сегодняшний день зерновой клин полностью закончен. Есть остатки у нас таких культур, как подсолнечник, в районе 5000 гектар. Бөртекле культураларны җыеп бетердек. Бүген авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре көнбагыш һәм арапс уру белән мәшгуль. Җир эшкәртү, сөрү катламын тирәнәйтү буенча эшләр бара. Основная работа сейчас ведется у нас по основной обработке почвы. Это вспашка, это поверхностная обработка, это углубление пахотного слоя. Районда авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре санын 8 кеше тәшкил итә. Җаваплылыгы шикләнгән 20 җәмгыять, бер акционерлык җәмгыятьтә 63 фермер хуҗалыгы эшли. Алар арасында иң ире һәм уңышлы саналганнары Союз Агро Кишүчат һәм Токарлык исемендәге акционерлык җәмгыяте. Бүген районның аграр тармагы икътисады аларның тырышлыгыннан тора. Уңдырышлылык буенча Союз Агро хезмәткәрләре гектарыннан 43 центнер икмәк җыеп алды. Узган елга чагыштырганда бу 3-4 тапкырга күбрәк. Республика дизель ягулыгы ташламаларын саклап кала алды. Бу авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренә саллы ярдәм, техник модернизацияләү, орлык материалы, мөгезле эретерлек сатып алыну субсидияләү программасы эшли. Соңгысы бәрабәренә Токарлык исемендәге хуҗалыкта 300 баш һәм Зәй хуҗалыгында 100 баш тонна сатып алынган. Авыл хуҗалыгы үсешенә нефтьчеләр дә зур ярдәм күрсәткән. Татнефть компаниясе республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы һәм һәр хуҗалыкның 3 яклы килешү нәтиҗәсендә 13 берәмлек К7 тракторы кайтартылачак. Ну, надежды, да, конечно, оправдались. В этом году, как я уже говорил, урожай очень хороший. Өметләр акланды. Бөртеклеләрнең тулай җыемы 104 мең тонна тәшкил итте. Узган ел 33 мең тонна иде. Моны без 40 мең гектар мәйданнан җыеп алдык. Это мы собрали с площади чуть больше 40 тысяч гектаров. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай музее кунаклар кабул итте. Төбәкне өйрәнү музеенда Әлмәт районы Габдрахман авылы музее хезмәткәрләре булып китте. Алар биредәге экспонатлар белән танышып, тәкъсирләре белән уртаклаштылар, фикер алыштылар. Алга таба азнакайларны да үзләренә кунакка дәштеләр. Азнакай төбәкне өйрәнү музеена быел 30 ел тулды. Музей фондында 9 меңнән артык экспозиция саклана. Татнефть гранты нигезендә музейда күп кенә яңарту эшләре башкарылган. Интерактив такталар, көтү зоналары булдырылган. Без 2022 елны Татнефть грантында катнаштык һәм дә инде үзебезнең музеебызда овызы балалар өчен интерактив бүлмә ясар өчен катнашылды бу проект һәм дә ул нәтиҗәсе белән без 2 миллионнан артык акча аттык һәм шушы үзебезнең музеебызда интерактив бүлмә ясап, аңарга кирәкле интерактив оборудование ала алдык. Кунакларны музей экскурсоводы Гөлфия Мустафина озата йөрде. Бу мал сөякләр безнең районыбызның татар шуганы дип әйтәбез. Татар шуганы һәм Урсай авыллары территорияларында табылган. Бүгенге көндә биредә 5 зал эшләп килә. Табигать һәм археология залы, этнография, 1930-1960 елларда район үсеше һәм Бөек Ватан сугышы, 1960 еллардан бүгенге көнгә кадәр район үсеше, районның нефть һәм газ сәнәгате заллары. Абдрахман авылдан делегация килә, алар музей хезмәткәрләре. Азнакай тарихы белән танышкан кунаклар үзләренең тәэсирләре белән дә уртаклаштылар. Без менә бүген Азнакай музеена килдек. Бик матур экспонатлары, экспозиция заллары бик тулыландырылган, фондлары бик бай, бик безгә ошады. Габдрахман авылында быел шундый ук төзелештә күркәм яңа музей ачылган.
Біз менә үзебезнең музейыбыз әле 6 августта гына ачылды. 8 зал эшләп килә. Һәрбер залда инде үзенең тематикасы бар. Табигать залы, хатын-кызлар залы, ир-атлар залы, Бөек Ватан сугышына багышланган зал, нефтяниклар залы бар. Һәм инде авылдан чыгып киткән шәхесләребезгә багышланган залларыбыз бар. Безнең музейыбыз Хамидуллин Айрат Хайретдинович проекты буенча салынды. 2017 елда салына башлады. Һәм инде финанс ярдәм Шафаат Фахрастахудинов гаиләләре һәм Залаевлар гаиләләре белән без аларга бик рәхмәтлебез. Мондый очрашулар алга таба тәҗрибә туплап, җиң сызганып эшләү өчен стимул бирә. Кунак ашы кара каршы диләр. Якын араларда музей хезмәткәрләре Габдрахман авылына кунакка барырга исәплиләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт театры яңа сезонын ачты. Кыска, ләкин эчтәлекле рәсми ачылыш ел актеры Дамира Кузаева һәм Зәкия Туишева премияләре лауреатлары, башка мәртәбәле бүләкләр алучылар һәм әлбәттә премьера тамашачы татар театрын ни өчен ярата дәвамы алдагы материалда. Менә ниһаять театр сөючеләр өчен бу көн яңадан килеп җитте. Җәгиялардан соң Әлмәт Татар дәүләт драма театры үзенең 78-нче театр сезонын ачып та җибәрә. Театр сезоны ачылу театр яраткан тамашачыга бәйрәм булгач, бүләк тә булырга тиеш. Менә инде 3нче ел рәттән театр сезон ачу тантанасына килгән һәрбер кунакны ишек төбеннән үк истәлекле бүләк белән каршы ала. Быел ул милли күкрәк бизәге. Икенче бүләк җылы очрашу, аралашу. Театр күптән күрешмәгән танышларны очраштыра, хәл-әхвәл белештерә. Театр ул күңелне чистарта. Театрдан соң бер 3 көн канатланып йөрисең. Җиргә тимичә. 3нче бүләк ул тамашачы өчен тансык артистларның барысын бер сәхнәдә күрү һәм алар өчен шатланып утыру. Тантана барышында Татарстан президенты рәхмәт сүзен республиканың халык артисты Рафик Тахировка, Мәдәният министрлыгы мактау грамоталарын артистлар Рифат Әхмәдиев, Фаил Сафиуллин, Диләрә Фаслиева, Резида Хайретдинова, театр администраторы Нәҗибә Ширеева тапшырдылар. Быел да күркәм гадәт буенча ел актерын билгеләделәр. Район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Рифнур Камалов бу мәртәбәле исемне Динар Хөснетдинов, Айрат Мифтах һәм Илсур Хайретдиновка тапшырды. Дамира Кузаева премиясе лауреатлары итеп республиканың халык артисты Раушания Файзуллина, шулай ук Фаил Сафиуллин һәм Илмир Нургалиев танылды. Шулай ук театр директоры Фәрида Исмәгыйлева Татнефть хәйрия фонды рәхмәт хатларын Татарстанның атказанган артистлары Наиля Нәҗипова һәм Асия Харисовага тапшырды. Бүләкнең иң зуры әлбәттә тамашачы өчен яңа спектакль көтеп алынган премьера. Ах яки мәхәббәт элмәге. Пьеса авторы һәм режиссеры Илгиз Әниев. Әйин бәхетләр мәхәббәт элмәгенә карлашып ләгәләр. Элмәк аларның бер-берләренә шундый итеп кысып куя. Ике җан кочаклашып үскән агачлар сыман гомерлеккә карлашып. Комедия тормышчан, чын татарча, үзебездән үзебез. Яңгырлы кичтә хуҗалары өйдә булмаган фатирга балкон аша узгынчы ир килеп керә. Хуҗабикә кайтып аңлашырга өлгерми көнчел ир, татар язучысы Альберт Мурзин кайтып керә. Шуннан башлана да инде. Гамәлдәге хатын өйдән чыгып китә, аның урынына бер юлы 4 хатын, элеккегеләр килеп төшә. Мәхәббәт элмәге әле берсенең, әле икенчесенең муенына салына. Резида Хайретдинова, Ләйсән Заһидуллина, Лилия Заһидуллина, Алсу Сибгатуллина, Миләүшә Хафизова, төп рольдәге Алмаз Шаһимәрдәнов, Рошан Мөхәммәтҗанов, артистлар да һәркем үз урынында. Шул вакытта һәр кайсы яңача уйный. Көлдерә дә, уйлата да торган заманча комедия кыскасы. Бик мотор һәм әйбәт итеп ясаганнар. Нәрсә әйтә алыр идегез? Миңа да әллә кышыннан йөрмәгәч, барыбер яңа, менә бу буфет ачуларда, музей турында сөйләделәр, бик мотор. Тагын нәрсә әйтә алам. Нәрсә теләр идегез? Коллективка яңа җырсында. Команда шулай дәвам итәргә эшләрен, һәрвакытны шулай елмаеп, көләш булырга, үзләренең кәефләрен безгә дә таратырга тамашачыга. Сүз уңайыннан бу спектакль 2 составта уйнала. Беренчесе яшьләр булса, икенчесе урта буын. Рафик Тахиров, Рима Гайсина, Мәдинә Гайнуллина, Гөлнара Кашипова, Гөлнара Вәлиева, Наиля Нәҗипова уенын тамашачылар бүген күрә алачак. Рәдифә Нугманова да бер Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бары якын килеп карасам, гынаның үзләренә нинди сагыш икәнлеген аңлап әйе, сагыш, кызыл сагыш. Саниянең кызыл күлмәген чилдә чигеп генә уйнама, аның кызгы кебек үзләрендә
Шәһәребезнең яшь йөзүчеләре аркаларында йөзүләрен күрсәтте. Мирас спорт сәламәтләндерү комплексы бассейнында спинист көне дип исемләнгән ярыш узды. Спортчыларның тизлеге һәм осталыгы тәҗрибәгә карап, кайберәүләр бер ел гына йөзсәләр, икенчеләре үзләрен судагы балык кебек хис итә. Йөзүчеләр белән без дә танышып кайттык. Әлмәт шәһәренең Мирас бассейнында йөзү осталыгына өйрәнүчеләр төркеме аркада йөзүчеләр арасында үткәрелгән ярышларда катнашты. Халык телендә аларны спинистлар дип йөртәләр. Бу ярышларда 4 төрле яшь категориясендәге малайлар һәм кызлар көч сынашты. Бәйге программасына аркада йөзү стилендә 50, 100 һәм 200 метр арага узышлар кертелгән иде. Я сегодня проплыла дистанцию 50 метров. Мой тренер Глеб Алексеевич, хочу сказать ему спасибо за то, что он меня очень хорошо учит. Я занимаюсь уже 4 года плаванием. Получается, сегодня было немножко трудновато, но в принципе нормально. Тренировки проходят два раза в неделю, и мне нравится реально заниматься плаванием. Занимаюсь плаванием, решил я ним заниматься, потому что мне сказал попробовать папа, и я решил заняться. Не очень получается у меня плавать на спине, но для этого я сегодня пришел на соревнования. Чтобы ваши телезрители начали заниматься плаванием, нужна сила воли. Мирас спорт сәламәтләндерү комплексы йөзү инструкторы Андрей Юртов сүзләренчә, әлеге ярышта спортсменнар гына түгел, сауыктыргыч төркемнәр дә катнаша ала. Кемдер спорт белән җитди рәвештә шөгыльләнә, кемдер сәламәтлеген ныгытыр өчен. Без бүген Мирас спорт сәламәтләндерү комплексының спортчылары арасындагы иң-иңнәрен ачыклыйбыз. Яшь категориясе буенча командаларга бүленер өчен кирәк ул. Мондый ярышларга бүген ихтыяҗ бар, ди тренер Гөлнур Сөнгатова. Ник дигәндә, әлеге спорт төре йөзү мускулларны ныгыта, хәрәкәт координациясен һәм сулыш алуны яхшырта. Әлмәтнең яшь йөзүчеләре бәйгедә югары күрсәткечләргә ирешеп, йөзүнең бу төрен яхшы үзләштерүләрен күрсәтте. Бүгенге чыгарылышта менә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова. Сау булашабыз сезнең белән. Исән сау булыгыз.